Халыкта шундый фикер бар. Тормыш сынаулары, язмыш авырлыгы гомер иткән ылпат кешеләргә генә килергә тиеш кебек. Ә инде яшь кеше нинди булса сынаулар белән очрашса, без кара ничек гаделсез, булай тиеш түгел дип уйлыйбыз. Ләкин нишлисең бит, сынаулар ишек какканда сайланып тормый шул. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген чыннан да безнең кунагыбыз яшь кенә булуына карамастан инде тормышның әчесен үз җилкәсендә татып өлгергән. Ләкин без аны шушы язмыш сынаулары белән очрашкан шәхес буларак кына түгел, тамашачыларга билгеле булган җырчы буларак кунакка чакырдык. Кунагыбыз бүген Миләүшә Сафина. Сәлам, Миләүшә. Исәнмесез, Әмирә. Миләүшә, син кайсы яктан? Туган җирең кайдан син? Мин үзем Балташ районыннан, Балташ авылыннан булам инде, Балташның үзенең үзәгеннән. Шунда туып, шунда үстем, укыдым, мәктәптә, гимназиядә, тияниләрем белән бик тату гына бер туган абыем бар инде. Шуннан инде киттем Арчага укырга. Музыка классынан соң, музыка педагогия училищесына, музыка укытучысына укырга киттем. Шундый карар кылып, инде чөнки музыка юнәлешенә китәсем килде, балачактан музыканы бик яраттым. Иҗади гаиләдә үстем, әтием бик иҗади иде. Шуңа күрә шы елны балачактан ук сайлап алдым. Иде дисең, әтиң исән түгелме әллә? Әтием менә 3 ел элек үлеп китте, кызганычка каршы. Шундый авыр вакытлар булып алды. Авырып киттеме әти? Әтинең 2 тапкыр инсульт булды. Әти бик борчылды инде, борчылып яшәде инде. Теге гаилә башлыгы бит инде, Мәрьям өчен дә борчылды, минем өчен дә борчылды. Менә шулай инсультлар кичерде дә, бер көнне йокларга ятты да үлеп тә китте. Йөрәгенә бергән инде менә шушы авырлыклар. Гомумән әтиянең турында сөйләле, кемнәр синең әтияннәрең? Әтияниләрем гапгади халык, гапгади кешеләр. Инде әнием минем гомер буе тегүче булып эшләде, тегү цехында. Әти минем пишләрдә чыгарып бирде, ул алтын куллы кеше иде. Өйдәге мебельләрен дә әти ясый иде. Менә шундый икесе дә оста куллы кешеләр. Оста куллы кешеләр, гади кешеләр инде, гапгади кешеләр. Әти минем шигырьләр яза иде, хикәяләр яза иде, шундый зур дәфтәрләре бар иде аның. Әле без Казанга килеп аның белән Татмедиага теге килеп тә йөридек, шушы язмаларны бирергә дип инде мин өстерәлеп йөрим әти артыннан. Инде менә мин җырлар җырлый башлагач та әти миңа яза иде текстлар. Әти текстына мин көй иҗат итеп, шулай итеп бергә иҗат итеп яшидек без әти белән. Менә син әйтәсең, гади кешеләрне дип шигырьләр язгач, инде мондый калын дәфтәрләр белән гади генә булмаган инде. Инде гади генә булмаган инде, әти әйтәм бик сәләтле кеше иде. Бик хисле кеше иде. Ләкин инде теге тормышта менә ничектер теге белмим инде тормыш итә башлагач тормыш мәшәкатьләре белән балаларны үстерәбез дип инде иҗатка бирелеп китмәгән инде. Әле үлгән көненә кадәр эшләде. Таксида йөрде, менә таксидан кайтып йокларга ятып, шул көнне үлеп тә китте инде. Соңгы көнгә кадәр эшләде. Урнашмакта булсын. Әгәр дә менә махсус белем алып, Казанга килеп сәнгать юлына кирип китсә, бит, бәлкем чыннан да шушы юнәлештә әле танылган мәдәният хезмәткәре булыр шулай бит. Булыр иде, һичшиксез, чөнки чынлап та бик талантлы шундый хикәяләре, шигырьләре бик матур иде. Бик күбан язмалары калды инде, менә без аларны ничек тә бер чыгарырга дип хыялланабыз инде. Китап итеп, кул аяк бер ничек тә җитми. Бик сәләтле кеше инде әти. Минем әнием дә бик сәләтле кеше, әниемнең тавышы бик матур, ул шундый матур мелизмнар белән җырлый минем әни. Менә шулай инде теге нидер амбициялар белән үз хыяллар артыннан китмәгәннәр инде алар. Гаилә дип, балалар дип яшәгәннәр. Син инде шушы мөхиттә тәрбияләнеп үскән, син җырда, моңда тәрбияләнеп үскәнсең инде, шулай бит. Инде белмим, менә үземнең дә тумыштан шундый ниндидер сәләтем бар иде инде, ярата идем. Балалар бакчасында да бүтән спектакльләрдә катнашып, җырлап, биеп йөрдем. Үземә ошый иде инде. Үземә ошагач әти-әни әлбәттә каршы килмәделәр инде, ярдәм итеп тордылар. Менә инде мәктәпкә баргач та бүтән конкурсларда катнашып, актив булдым. Әйтәм бит, әти мине бигрәк тә ярдәм итеп торды инде. Гел бүтән теләгәнемне әйдә булышам, әйдә дип мине хуплап торды. Канатландырып торды. Менә Арча көллиятенә килгәч, аннары ничек дәвам иттең? Арчага шулай ук 9нчы классны бетергәч, үзем шундый карар кылып, әйтәм, Арчага барасым килә, укыйсым килә, музыка белән дип, алар әлбәттә мине шулай ук хуплап алдылар, ярдәм иттеләр, укырга кирдем. Һәм инде музыка бүлегенә кирдем. Ничектер күбрәк вокал өчен дип кергән идем инде. Музыка белеме алдым бик яхшы гына, грамотага өйрәндем, инструментны үзләштердем, фортепиано. Бик зур база алдым Арча көллиятендә. Чөнки анда чынлап та бик көчле укыталар.
Ләкин анда да озак түзмәдем. Үземнең амбицияларым алга алып барайды. Һаман 3 ел анда укыдым да 5 елга тутыра алмыйча киттем Казанга. Әйтәм җитте, мин монда үземә кирәклеген алдым дидем дә интуитивно гына китеп бардым Казанга. Анда диплом алмыйча киттең. Диплом алмадым, теге 3 курсны бетердем дигән справка алдым. Яңадан мәктәпкә барып, экстерным гына экзаменнар биреп, аттестат алдым. 11-не бетергән дигән һәм Казанга килдем. ЕГЭлар тапшырып, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына кердем. Һәм инде беренче курстан ук радиоларга, телевидениеларга җырларымны бирә башладым, җырлар яздыра башладым. Бик зур амбициялар белән килдем мин Казанга. Һәм дөресен әйтәм, беренче курста ук мине күреп алып, чакыра башладылар. Тегендә дә, монда да концертларга чыгыш ясый башладым. Һәм менә хыял чынга ашты дияргә була инде шушы мизгелдә. Күңелле булды. Беренче, икенче, өченче курслар менә шулай итеп узып китте. Бик күңелле иде. Ә калган курслар? Һәм инде менә өченче курсны тәмамлаганда мин инде менә шу тормыш сынавы белән очраштым. Туры килде. Менә шуннан инде тормышым үзгәреп куйды. Миләүшә, нинди сынаулар турында сөйлисез? Өченче курста укый торган кыз бала, үзе чибәр, үзе шая, үзе яшь, үзе сәләтле, нинди сынау белән очрашырга туры килде өченче курста? Менә мин өченче курсны тәмамлаганда шундый бер хыялым бар иде минем чит илгә, Америкага очырга. Бик зур хыялым иде ул минем. Һәм без иптәш кызым белән визалар алып, билетлар алып, менә май аенда уку беткәч, Америкага очырга әзерләндек. Чемоданнар тутырган, һәм менә шушы очып китер алдыннан гына мин үземнең менә шу беренче ирем белән таныштым. Таныштым да, дөньямны оныттым. Дөресен әйтәм, туманда кебек булды инде. Менә башымны югалттым инде. Гашык булгансыз? Гашык булдым. Чөнки моңарчы егетләр белән йөргәнем дә булмады. Ничектер, белмим, аның турында уйламыйдым да мин. Ну, хыяллана идем, дип, принц очратырга андый хыялым бар иде. Һәм инде менә шу кешене очраткач, башымны югалттым да, бүтән дөньямны оныттым. Менә шулай итеп кирип киттем. Китмәдең Америкага? Америкага киттем. Америкага билет алынган иде, ләкин шундый менә бер теләгем юк иде анда очырга. Елый очтым. Анда Американы да күрмәдем дигәндә инде менә шундый бер юкка барып кайту булды ул минем. Менә бүгенге көндә мин аңлыйм инде ул вакытта шундый җүләррек булган инде. Хәзерге акылым булса, ул вакытта рәхәтләндереп Американы карап, күреп, ял итеп кайткан булыр идем инде. Юк, менә шулай. Озакта тормыйча кайтып җиттең. Бер айдан кайттым да. 3 ай торырга тиеш идем анда, билетымны алыштырып кайттым. Кайттым, никах укыттык. Сез озакта таныш булмагансыз була бит. Без май аенда таныштык, июльдә инде менә шулай никахта укыттык. Һәм никах укытып, инде бергә яши дә башладык. Әти-әнием каршы булдылар. Ну, инде бик күп якыннарым да әйтте, нәрсәгә сиңа, күзләреңне аш. Нишләп? Чөнки бу кеше татар кешесе түгел иде. Ул Орта Азия кешесе иде. Ну, менә шулай инде йөрәккә бит инде кушып булмый, гашык булдым. Никах укыттык та, яши башладык Казанда. Һәм инде менә яши башлагач никахтан соң кеше үз йөзен ачты. Башка кеше булып чыкты. Мин ул вакытта шок халәтендә калдым, әйтәм, ничек мин әти кызы шушындый кешегә килеп лектем. Нәрсә булды? Беләсезме, кул күтәрүдә булды. Гомумән мине ихтирам итмәү, менә шундый әйбер белән теге очрашырга туры килде. Инде балага уздым бит. Юк инде бернинди поддержка, бернинди теге аңлау, ярату хисе юк иде инде, сизмәдем. Бер үзем идем. Ничектер менә шулай теге Мәрьямне көткән вакытларда гел ялгызым идем. Мин бит инде аны үземчә идеаллаштырдым. Ул минем өчен идеаль кеше иде. Нәрсә аның анда артында алдыйм, ул мине алдамыймы, минем өчен менә аның әйткәне шул гына дөрес иде. Баксаң, аның вообще артында нәрсә генә булмаган. Инде аны еллар узгач кына уздым. Гаиләсе булган булып чыкты. Балалары бар булган булып чыкты. Гаиләсеннән каламында, Казанда әллә ничәшәр гаилә дип әйтмим инде мин аны. Очрашып йөргән, ну, бик любвеобильный кеше булып чыкты инде бу. Бер квартираны алыштырдык, икенче квартираны алыштырдык. Бер квартирдан бер квартирага йөрдек. Акчасы юк иде түләргә, түләмәй иде, чыгаралар иде куып. Шуннан подругаларым белән яшидем, тегендә йоклап калдым, чигән кебек йөрдем инде. Корсаклы бит. Әти-әниң белә инде бу хәлне? Әти-әнием белә инде, ну нишлим, укыйм бит инде, укып та бетергә кирәк. Шуннан ул декабрь ахырында китеп барды туган ягына, Таҗикстаннан иде.
нәрсәгә кайтып киткәндер ул, мин аны белмим дә, миңа Гаиләсе булгач кайтып киткән ну, инде. мин әле вакытта белмәдем дә. Миңа бер айдан бәбәйләргә январьда мин экзаменнар биреп кайттым да университетта инде, һәм яңа ел каникуллары. Шулай 31 январь көнне инде бәбәйләгән көнем, Балтачта мин, буранлы көн, әни белән төшеп киттек роддомга. Менә шушы көнне мин бәбәйләдем. Балтач роддомы иде бу, бик авыр үтте минем менә шушы бала табуым. Әне нәрсә белән? Беләсезме, менә беременность вакыты бик яхшы узды минем. Анализларым бик яхшы иде. Әле менә бәбәйләр алдыннан да бер атна алдан бардым УЗИга. Мәрьям бик актив. Әле врач әйтә, синең балаң да бик актив булачак диде ул миңа. Менә хәтердә әле дә шул сүз. Һәм менә шушы нәкъ бәбәйләгән вакытта Мәрьям бик каты итеп теге һавасыз калып, гипоксия белән инде үлем хәлендә туды. Үлгән иде инде. Кышкырмады да ул, мин вообще үзем шундый бер аңламыйм. Һәм шуннан миңа әзрәктән педиатр киреп әйтте, Миләүшә, Мәрьям, ну балаң бик авыр хәлдә диде, әлегә без аны сиңа бирмибез диде. Ну мин үлим, ярар, шулай тиештер дип уйлыйм инде, мин шулай тиештер дип уйлыйм. Мәрьямне китермәделәр, беренче көндә китермәделәр, икенче көндә китермәделәр, кирип кенә яңа кирип чыгам. Мондай весь теге шешенгән инде мискенкәем. Ята. 3 көн ятканнан соң Миләүшә, без моны беренче талыйбыз, диделәр дә Казанга җибәрделәр. Нишләп беренче көнне җибәрмәгәннәр? Мен тоже шок каттым. Мәрьямне алып киттеләр Казанга, мин калдым роддомда. Бүтән кызларга бәбәйләрен алып киләләр, ашаталар, минем бәбәем дә юк, ирем дә юк дигәндә инде бер үзем ятам инде. Мен ел исә килә инде. Шундый яшь чаклар инде, бу авыр чаклар. Әтиәнием килә тәрәзәдән генә сөйләшәбез инде. Әле ярый әтиәнием бар янымда. Алар булмаса белмим. Әтиәнием үз машиналарына утырып Мәрьямне алып киттеләр Казанга. Үзләре. Әйе, скорый машинасы юк, бирмәделәр. Бер медсестраны утырттылар да, әтиәм алып китте Казанга Мәрьямне. Мин калдым Балтачта. Ярый 10 көн ятып чыктым да, өйгә кайттым. Өйдә кроватьлар инде Мәрьямнең, Мәрьям юк. Шуннан киттем Казанга. Мәрьям янына кирип яттым, ОПН-га инде. Мәрьям авыр хәлдә. Ну әйтәләр инде, тегеләй, булай, мин бер-берне аңламыйм, диагнозлар әйтәр, бер-бер аңламыйм. Төнлә торып барып ашатам, 3 сәгать саен барып бутылкадан ашатам, име бирмиләр. Сөтем дә шулай бетте минем. Шулай дип 20 көннән артык ятып, февраль аенда кайттык өйгә. Ирем юк. Ул бала туганын беләмсең? Белә. Ну юк. Кайтмый да. Инде роддомнан каршы алсыннар дип тә хыялланам бит инде, хатын кыз бит инде, әни кеше. Эх, бергә каршылап, бергә кайтсак дип тә хыялланып ятам инде мин. Елап ятам инде. Тагын әтиәнем килеп алды Казанга, бергә кайтып киттек Балтачка, Мәрьям безне алып кайттык. Барсы да яхшы кебек. Март аенда ирем кайтып төште. Бик күп матур сүзләр әйтте. Ну мин бит сине генә яратам дигәндә инде. Ну ышандым инде. Бәбәй, ул кызыбыз бар хәзер. Шулай инде. Мин сезнең белән дип шулай дип тагын яши башладык инде бергә. Шул вакытта ук араны үзмәдем. 4 ай дигәндә Мәрьямнең бик көчле эпилепсиясы башланды, бик көчле. Без аны аңламадык та нәрсә икәнен, бик курыктык, бик куркыныч иде. Көнгә 100ләп, 200ләп приступ була иде Мәрьямнең, 4 айлык балакай мескен. Врачларга йөри башладык, сезнең эпилепсия диделәр. Мин эпилепсияның да нәрсә икәнен белмим. Интернеттан ачып укыган булдым инде үземчә. Менә шушы эпилепсия башлангач, Мәрьямнең алга китеше туктады. Хәтта әле начарайып та китте. Менә бала овыш дип әйтәләр бит, тик ята иде, селкенмичә, хәрәкәтләнмичә, күзләрен дә селкетә алмыйча, менә шундый хәлдә ята иде Мәрьям. Үзе матур бит шундый, үзе елмая ул. Ну, хәрәкәтләнмәйде инде, хәлсез иде. Ну, шункар эпилеп, ул судорги, бүтән тән судорги белән менә көнгә 200 тапкыр менә шайтып ятсын әле бала. Тышкыш. Инде менә шулай узып китте минем бу еллар. Казанга килдегез иде сез. Без Казанга да килдек. Казаннан тагын бер скандалга кадәр Балтачка кайтып китәем анасы. Менә шайтып йөрдем инде. 5нче курсны шулай укып бетереп чыктым мин. Укыйм да бит әле мин. Китмәдем. Ну, әтиәнием булышты инде Мәрьям белән вакытта. Кызым укып бетер дип укырга йөридем. Укып бетергәннән соң тагын Казанга килдек инде Мәрьямне алып. Шулай ук бер квартирадан бер квартирага чыгәннәр кебек менә шулай күченеп йөридек. Әле бер квартирага күчәбез, үземчә теге уют ясыйм инде. Нәрсәдер алам, картиналар алып куям бит инде, хатын кыз хисле бит инде. Бер ай яшибез дә
все чыгаралар безне. Һәм шулай соңгы квартирада торганда, менә соңгы тамчы булгандыр инде, менә шулай җыелып барды. Әйберләремне җыйдым да кайтып киттем. Бүтән икенче тапкыр мәйтәм Казанга яшәргә килсәм, үз фатирыма гына киләм дип киттем Казаннан. Мәрьямгә 3 яшь. Мәрьямгә мөнәсәбәте нинди иде? Ул аны ярата иде. Ул мине дә яраткандыр инде. Менә шундый үзенчәлекле мәхәббәт белән. Минем аны аклыйсым да килми, ләкин шул ук вакытта мин теге начар итеп тә әйтәсем килми аның турында. Ул үзенчә безне яратты. Ул үзенчә бәлки тырышкандыр да безнең өчен. Менә Нәрсә сәбәп булды сиңа кайтып китәргә? Беләсезме, соңгы нокта булгандыр инде. Менә минем туган көн иде бу, 5 март. Һәм ул миңа шул көнне кайтып бик зур итеп скандал ясады. Көнләшәйде, бик көнчәйде. Менә шу көнләшү аркасында гел тавыш чыгып торды инде безнең. Һәм менә шу минем туган көнне дә ул бик каты тавыш чыгарды. Кул күтәрә иде инде, дөресен әйтәм, кул күтәрә иде. Мин укырга да йөри идем каякта синяклар белән. Котышкыш. Әйе, мин алды идем дус кызларымны, егылдым, бәрелдем дип инде. Бер-ике генә дус кызым белә иде минем ситуациямны. Менә шундый вакытлар булды инде. Минем ул вакыттагы ялгышым булды. Иң башында ук араны үзмәдем мин. Түздем, озак түздем, күземне йомып тордым, үземне бетердем, әтиәниемне бетердем. Мәрьямгә дә ул вакытта теге тиешенчә энергиямны бирә алмадым. Менә шул минем ялгышым иде. Но мин аның өчен үземне шулай ук гаепләмим. Тәҗрибә иде бу минем өчен. Һәм ул кешегә дә мин рәхмәтле бүгенге көндә, ул мине бик күп әйбергә өйрәтте. Күзләремне ачты бик күп әйбергә. Һәм Мәрьям өчен дә мин аңа рәхмәтле. Шуның белән беринди ачу хисем дә юк, беринди теге нәфрәтем дә юк аңа. Бәхетле булсын минем үз тормышым. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз җырчы Миләүшә Сафина. Миләүшә белән аның катлаулы язмышы турында сөйләшәбез. Миләүшә дә Мәрьям турында сөйләле безгә. Мәрьям, димәк, тора бара аның инде шушындый авыру икән диагнозын сезгә әйттеләр. Менә аның чыннан да ул башка балалар күп булмаячагын кайчан аңладың син? Мәрьямгә 1 яшь тулды. 1 яшьтә бит инде бала тәпи китергә тиеш, утырып торырга тиеш дигәндә инде. Мәрьямдә юк. Мәрьям ятып тик тора. Ярый 1 яшь булып китте. 2 яше тулды. Мәрьям ятып тора. Ә безгә беләсезме, эпилепсия булгач, врачлар каршы килделәр, беринди массаж да ярамый, беринди реабилитация ярамый диделәр. Һәм мин шуларны тыңлап 2 ел баламны кочаклап утырдым. Бер кая йөртмәдем. Эпилепсиясы гел бик көчле иде, гел булып тора иде инде. 2 яшь тулды, бала нәкъ шундый ук хәлдә. Ятып кына тора, үзе матур, бик матур инде Мәрьям. Һәм шул 2 яше тулгач, мин шундый карар кылдым. Нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Кая да булса барып тикшерергә кирәк, башка врачларга барырга кирәк, чит илгә бәлки барып кайтыргадыр. Дидем дә мин һәм халыкка чыгардым бу яңалыкны. Һәм минем бөтен дусларым, ул вакытта җырчылар, бик күп артистлар, шул ук Яңа гасыр телевидениесе, ул вакытта Яңа гасыр радиосы бит инде. Алар булдылар шок хәлендә, ничек Миләүшә, син бит кертәсең фотографиялар, ул бит шундый матур. Ә ул тышкы кыяфәте бик матур Мәрьямнең. Матур бала күстәмәсенә. Менә шулай дип Мәрьямнең шушындый диагнозы, ярдәм итегез дип яздым да, бик зур ярдәм килеп төште миңа. Бик зур. 1 ай эчендә диярлек, менә миллион артык җыйдык без. Шушы акчага без барып кайттык Франциягә, бик яхшы эпилептологка. Безнең дә чакырды бер Светлана исемле хатын. Ул Балташ районыннан булып чыкты. Ул безне күреп алган да, әйдәгез килегез монда диде. Безне менә бик яхшы эпилептолог дип анда барып кайттык. Тикшерделәр Мәрьямне, яздылар инде препарат. Һәм шул препаратны эчә башладык без Мәрьям белән. Шул вакытта безгә Светлана исемле шул врач хатын әйтте, сезгә массаж да кирәк, реабилитация да кирәк, сезгә уже тугач ук кирәк булган ул диделәр. Без 2 ел безне югалттык. Әйе, югалттык. Менә Казан врачларын тыңлап дип әйтәм инде. Казанда йөртә башладым, бассейнга барайым. Тегендә ул вакытта Матиз алдым үземә, Матизга утырып чыгып китәйек Мәрьям белән йөридек. Тегендә монда алып барайым. Ул вакытта күтәрергә дә җиңел әле Мәрьямның 2 яшьлек инде. Шулай итеп Мәрьямне лечениеләргә йөртә.
Балтышқа кайтып киттем, Балташтан йөри башладым Казанга, көн сайын барайдым, кайтайдым, шой Матиска белән чаптырайык кенә Мәрьям белән, Казан Балташ арасын. Һәм менә теге интеллект ягыннан Мәрьямнең ярый, ул бөтен берне аңлый, үзенчә теге мама, папа дип әйтә ул, нидер сүзләре дә бар, бөтен берне аңлый, нәрсә әйтсәң шуны белә. Ну, сөйләшә алмый инде, теле ачылмый әле дә. Кулын менә, кызым менә моны ал дисә, бик озак кулы килә, бик озак тыңлый, команда бик озак килә конечностьларга. Хаотичность шундый хәрәкәтләре тәрендә әле дә бар. Аны беренчектә бетереп булмады, ничек кенә тырышсам да. Ну, ул вакытта бик тырыштым. Кемнәргә генә йөртмәдем, бик күп акчалар түгелде инде ул вакытта. Менә шулай без бер тапкыр чыгып киттек Мәрьям белән Чехиягә, әни белән ул вакытта киттек. Мәскәүгә кадәр очтык. Мәскәүдә пересадка иде. Чехиягә пересадканы көткән вакытта Мәрьямның приступы тотынды. Бу беләсезме, бу даже менә эпилепсия приступы да түгел. Ул менә баланы инсульт кебек менә шундый сәер приступы тотынды Мәрьямның. Мин аэропорт буенча Мәрьямне күтәреп йөгерәм генә, кая барырга белмим, кычкырам. Анда моның кадәр охранниклар миңа шок булып карап торалар, күзләрен акайтып. Мин әни кеше, ничек кенә балама ярдәм итәргә, балам үлә, менә кулымда үлә. Селәгәйләре вис ага башлады, вис күзләре итеп теге агарып китеп, шундый хәлдә мин аэропорт буенча йөгереп йөрим, Мәскәү Шереметьево аэропортында. Ярдәм итегез балама, ә без уже чыккан границаны. Біз менә нейтральный границада, біз Россияда да түгел. Посадка көтәсез. Посадка көтәбез. Һәм мине чыгармыйлар. Сез инде менә үттегез шушы таможняны, сез беренчектә чыга алмыйсыз. Битә минем балам үлә хәзер, ярдәм итегез. Мәрьямны күтәреп алып киттеләр, мин монда калдым. Нәрсәләрдер кычкырыша чыгып киттем. Мәрьямны алып кирип киттеләр кайдадыр. Туманда кебек әни шок хәлендә, әни нишләргә белми. Мин көчле булырга тиеш бу мизгелдә. Мәрьям, әни, мин үземне аша кулга алып, анда врачлар бик күп җыелды. Хәзер мин утырам инде көтеп мәктәпкә чыгалар да инде. Бу врачлар пассажирлар арасынданмы? Юк, бу аэропортта. Аэропортта булар. Монда теге реанимациялар килделәр, чакыртып алдылар инде тиз генә. Мин көтеп утырам, әйтәм, хәзер чыгалар да инде миңа әйтәләр. Всё. Мин шул хәбәрне көтеп утырам. Ой, үзем генә белән ул вакыттагы кичерешләремне. Әле бит әни утыра янда елап. Менә Мәрьямне, йоклаттык диләр, бирдек, искусственный нигә комага җибәрдек диләр, инде комама инде ул. Чөнки хәзер йоклатмасак, аның мозг просто умрет диләр. Приступ туктамый. Димәк, шушы иянәкне баш мие күтәрмәй диделәр, әйме? Әйе, күтәрә алмый, шуңа күрә йоклаттык диделәр һәм алып киттеләр Реамобилдә Мәскәүгә. Без әни белән утырып калдык аэропортта. Безне алмадылар. Потом килерсез диделәр. Ана такси чакыртып килерсез диделәр. Үзегез карагыз, алып киттеләр Мәрьямне. Без әни белән утырабыз аэропорт ортасында. Кайда Мәрьям? Әле генә кулымда Мәрьям идеме? Мәрьям да юк. Кайдыр чемоданнар да очып китә язды Чехиягә тиз генә алып өлгердем ансын. Менә шулай утырабыз әни белән. Такси чакыртып киттек Мәскәүгә. Химки. Мәскәүгә дә җитмәделәр. Химкига алып киткәннәр Мәрьямне, шунда килдек. Шулай мине алып кирип утырттылар. Утырам инде көтеп. Менә иң начар хәбәргә мин уже әзер. Булай булганы бар идеме сезнең дип, төрле сораулар бирәр Мәскәү врачлары. Хәле авыр диләр инде, иртәгә менә Мәскәүгә җибәрәбез диләр. Сез кайда каласыз? Мәйтәм, белмим, кая калыйк инде без. Рәхмәт, алар безгә бер палата бирделәр анда. Әни белән шуна төн чыктык. Мәрьям алып киттеләр Мәскәүгә. Без шулай ук такси чакыртып киттек Мәскәүгә Мәрьям артыннан. Менә бер 10-15 көн Мәскәүдә тордык без. Әни кайтып китте Балташ Казанга, ирем килде. Шунда Мәскәүдә бер иптәш кызымның апасының квартирасында тордык. Мәрьям янына килеп йөридек. Мәрьямне менә шулай кул аякларына бәйләп куйганнар. Мәскәүдә бу. Кертмиләр мине аның янына. Беренче көнне бардык, беренче көнне керттеләр. Мәрьямның реакциясын карарга, ничек ул таный микән, мине танымый микән дип инде кердем. Минем белмим, үлә яздым ул картинаны күреп, Мәрьям менә ята, кулларына, аякларына бәйләгәннәр. Кичкенә генә баламны. Мине күрде дә үкереп елый башлады җаным. Үкереп елый башлады. Врачлар шок каттылар шул вакытта. Таныды мине, күзләре, күзен дә ача алмый инде җаны хаим. Авыр инде, хәле бик авыр иде.
Мен аны әле дә белмим, исемә дә аласым килми ул вакытларны. Шулай көн сайын янына килеп йөри иде, кертмиләр иде. Менә шундый, белмим, йөрәксез дисәм инде, менә шундый кешеләр иде анда. Алар Мәрьямне беренче дәваламыйлар да, тикшермиләр да, шулай бәйләнеп тик ята Мәрьям. Менә аларга Приступ булса, приступын җиңеләйтәләр дә инде, шул инде. Мин аны аңламадым да. Нинди максат белән без анда ятабыз? Ну, хәле рәтләнеп китсен дип көткәннәрдер инде бәлки. Шулай врач киткәч, медсестралар шыпырт кына безне кертәләр иде Мәрьям янына. Иреннәре ярылып беткән иде. Ну, борыннан керткәннәр инде трубка, зонт инде борын аша ашаталар. Иреннәре ярылып беткән, суда бирмиләр балакайга. Менә шундый картиналар булды инде тормышта. Шулай итеп Мәрьямне алып, Йөрәккә инеш кешедәгән котышкыш. Аллам сакласын. әни кеше чылыйдыр инде ул. Шулай итеп поездга утырып кайтып киттек. Мәрьям елый. Мәрьям авыр бит инде, 3 яшь почти. Авыр. Кулларын дыңгыр-дыңгыр китерә, менә шулай күтәреп, бөтен аркаларым авыртып беткән, менә шулай күтәреп, 12 сәгатьме Мәскәүдән юл. Менә шулай 12 сәгать Мәрьямне күтәреп утырган идем. Чыгып китәм, тамбурга йөрим Мәрьямне күтәреп, елый. Ой, үзем генә белән беләсезме, менә өемә кайтып кирдем дә, белмим. Күрергә язмасын мондый хәлләр. Мәрьям кыргый булып кайтты аннан. Әлбәттә, теге куллары бәйләнгән, аяклары бәйләнгән, килеш атна буе ятты Мәрьям, атнадан да артык. Кыргый. Елый. Бер сүз әйтеп булмый, менә весь истерика Мәрьямның. Менә шундый хәлдә кайтты бала, Маугли кебек. Шулай өйдә тора-тора Куркып калган инде кешеләрдән. Куркып калган. Шулай итеп өйдә әниләребез янында, үз өебездә ничектер рәткә килдек инде, вакыт узгач. Менә шундый хәлләрдә булды тормышта. Менә син кайтып киттең һәм тормыш бит ул менә шулай бер камчылый, бер теге пряник бирә дигәндәй әйбит. Һәм менә күпме гомер яшәдең син менә икенче тапкыр кияүгә чыкканчы? Кайда яшәдең? Балтачта яшәдем. Беренче елны авыр булды әлбәттә. Инде балам авыр туды дип уйлыйм инде үземчә. Ирем дә юк. Җырчыда булып китә алмадым. Амбицияларым да каядыр юкка чыкты. Ну, теләк бар эштә. Ну, кая инде минем тормышым бетте кебек тоелды миңа. Шушы өйдә әтиәнием өстендә 25 яшьлек 25 яшьлек кыз, акчада эшли алмыйм, бер нәрсә эшли алмыйм. Депрессиягә киттем. Менә шепшен депрессиягә киттем. Бер нәрсә мине сөендерми иде. Мин урамда берәй елмаеп торган кешене күрсәм, уйлыйм, нәрсәгә елмая бу кеше? Нәрсәгә сөенеп була бу тормышта? Менә шуны уйлар иде минем башта. Менә син әтинең йөрәге, ул шуңа беткән инде ул. Ул без бер сиңа карап йөрәге бисә. Икенчедән ул баланың шушы йөнекләрен күреп йөрәге беткән кызган. Әни инде сабыр, әниләр бит инде көчле булар, хатын-кыз көчле бит инде ул. Әйе. Әти инде менә шулай эшенә җыеп барган инде еллар буе. Аны бит инде мин дә бәхетле дип күрәсе килә, Мәрьямне дә бәхетле дип. Әти минем әтигә әйләнеп кайтсак инде, әти үлеп китә иде Мәрьям өчен. Үлеп китә иде. Әти таксида эшләде, әти үлгәннән соң бик күп менә йөзләгән хәбәр килде миңа. Миләүшә менә әтигез белән таксида йөри идем дип, машинага кирип утыруга әтиң Мәрьям турында сөйли башлый иде дип, Гөл Мәрьям турында сөйли иде ди. Илем мине яки минем җырларымны тыңлый иде, менә диск куеп, бу минем кызым дип. Менә шулай итеп горурланып тора иде ул минем белән дә, Мәрьям белән дә. Минем кызым таза ул. Мәрьямне әйтә иде, минем кызым таза ул, минем кызым бөтен әйберне белә ул. Менә үләйдем Мәрьям өчен. Үләйдем мин аны. Шул Мәрьям хакына дип дугалар укыйм инде, менә Раббым җәннәт төрләрендә булсын әтиемнең урынына дип гел телим. Шушы Мәрьямгә күрсәткән игелеге өчен дип. Андый кеше безнең тормышта юк һәм булмас та дип уйлыйдым мин. Һәм андый кеше очрады. Андый кеше очрады, бу инде аерым бер сөйли торган Тема. әйе. Ничек таныштың син ирең белән? Инде иремә туры инде ирем турында әйткәндә, шулай ук менә 4 ел элек ТНВ каналында бер тапшыру чыкты. Менә шулай ук сөйләп утырган идем, күз яшенә батып. Мәрьям турында сөйләп утырган идем, әни дә анда сөйләгән иде бер-ике сүз. Һәм шушы тапшыру чыкты март аенда, 8 март тирәләрендә. Һәм шушы вакытта шушы тапшыруны күреп алган минем менә булачак ирем Фагыл. Әйе. Фагыл ул Чүпрәле егете, Мишәр. Кайнанам хәзер сөйли инде, шулай мунчадан чыкты да ди. ТНВдан шушы тапшыру бара ди. Телевизор каршына килеп басты да катты ди. Менә шулай катып карап тора ди. Тапшыру бетте дә ди. Әни бу кем?
бу кызың исеме ким дип әйттеләр әле дип сорыйды инде. Шул ук вакытта Инстаграмда эзләп тапкан да мине, миңа язылган, мине карый башлаган инде ул. Ләкин язмады ул миңа ул вакытта. Ул миңа ачуланган. Ничек инде ул уйлаган, менә мин аңа хәзер язылдым, ул да миңа язылырга тиеш дип уйлаган инде ул. Мин аңа язылмадым. Кайда инде миңа ул вакытта? Менә мин ул вакытта инде үз-үземә килгән идем, рәткә килгән идем, үземә шөгыль дә тапкан идем. Мин бит әле эшкә кирдем, менә шул аерылып кайтканнан соң эшкә кирдем, укытучы булып Кукмарага. Киттем Кукмарага, мине чакырдылар, вокал дәресләре алып барырга. Балалар белән инде. Һәм мин менә шул эшләгән вакытта мин ничектер үз-үземә килдем. Атнага 2 тапкыр барып кайта идем Кукмарага. Һәм мин беләсем, бу эшнең миңа бик файдасы булды. Мин монда үземнең кирәк икәнемне аңладым. Бу тормышта мин әле кемгәдер файда китерә алам икән. Менә балалар белән эшлидем. Бик теге энергия алдым мин бу балалардан. Үземне менә ничек итеп әйтим, үз-үземә ышанычым үсте минем анда. Миңа бик файдалы булды мондагы эш Кукмарадагы. Кеше арасына кирип киттем. Казанда дагы ниндидер чараларга йөри башладым. Әйе, Хәйрия фондына кирип киттем бер. Анда балалар өчен концертлар оештыра идек инде. Миңа ошый менә шундый җәмгыятьчелек эше дип әйтәм инде. Фагыйль ничек эзләп таптысың син? Апрельдә әтием менә үлеп китте. Әти үлде дәген. Шушы 3 ай бик авыр айлар булды инде әни белән безгә инде, икебезгә инде, өчебезгә. Шуннан июль айы җитте. Фагыйль яза миңа. Бу яңадан мине ничектер исенә төшереп киткән дә инде, язырга булган. Менә уйлап йөргәндер инде. Әйе, уйлап йөргәнме белмим, ничектер язмыш инде, язмыш. Шулай язды да, сез белән күрешсәм ярый микән дип, һәм ничектер уйлап та тормадым, җавап бирдем моңа. Уйлап та тормадым. Ничектер менә интуиция ярдәм итте миндә. Менә син сөйләсәң, бу вакытта фәрештәләр сиңа карап көлеп торалардыр инде. Уйлап та тормадым. Булар бөтенсе дә Аллаһ язылган иде инде Миләүшә дип. Әйе, шул, әйе. Менә шундый җиңел генә булды ул безнең. Бик җиңел булды. Ул миңа язды, 2нче көнне күрештек, 3нче көнне ул кайтты Балташка. Мәрьям белән танышты. Мәрьям белән танышканча әле ул мине чакырды, Балташка кайтты бу эштән соң. Әйдә без очрашыйк әле диде бу миңа. Очрашып йөрик, кыз белән егет буларак ди. Миңа менә ул вакытта 30 яшь тулайдым инде, 30 яшь тулайды, әйе. 30 ел эчендә бер кешендә шулай дип әйткәне булмады. Шуннан соң Мәрьям белән таныштырдым мин аны. Әле хәтерлим, кайтты ул Казаннан эштән соң, мин аңа солянкалар пешердем, тәмле иттереп каршы алам бит инде. Әни вакытта санаторийда иде бугай, хәтерләмим дә инде, өйдә юк иде. Хәзер ул Мәрьям белән танышырга керде. Миңа бит инде бик мөһим. Ничек ул Мәрьямгә карар? Килеп керде, утырды, менә шулай итеп утыра. Сиркенми дә Мәрьямгә карап. Менә аңлап булмый. Нәрсә ул аңлап булмый. Мәрьям ул беләсезме? Беренче күргән кеше куркып калырга да мөмкин, чөнки Мәрьям ул сөйләшә белми бит инде, кычкырып җибәрә. Теге кисәк кенә кычкырып җибәргә мөмкин инде, куркып китергә мөмкин. Куллары булай дыңгыр-дыңгыр килә инде, урындыгында дыңгыр-дыңгыр килеп утыра инде. Без ияләнгән инде аңа. Һәм шулай Фагыйль карап торды. Инде ахырдан сорадым, әйтәм, нәрсә курыкмадыңмы? Ну, башта куркып киттем шул ди. Теге кычкыргач инде. Ну, белмим, беләсезме, менә мин аны хәзер әйтә дә алмыйм инде, бик җиңел булды. Менә миңа аны аңлатып утырырга да кирәк булмады бер нәрсә. Ул менә Худайдан язылган кеше булды инде миңа. Ул килеп керде дә, Мәрьямне дә кабул итте, мине дә кабул итте. Шулай тиеш кебек бит. Әйе, шулай тиеш кебек. Бернинди дәген теге менә ул мине яратты, шуңа күрә Мәрьям ул мин бит инде ул. Мәрьям ул минем бер кисәгем инде ул, дип шулай дип әйтсәң буладыр инде. Мәрьямне дә шулай итеп яратып кабул итте. Әни белән дә танышты. Шуннан бер айда булмады әле, бер-ике атнадан чүпләргә кайтып китте ул мине утыртып, әйдәләр белән таныштырам дип. Анда да кайтып кердек инде, кайнанам вакытта йөгереп чыкты, үз кызы кебек кочаклап каршы алды, менә беренче тапкыр күрә ул мине. Белә бит инде, менә авыру бала бар инде. Белә, авыру бала бар икән дә белә. Бөтен әйберне дә беләләр инде. Ул вакытта алар Фагыйльгә әйткәннәр: "Улым, әгәр дә үзеңә ышансаң, әгәр дә чып-чынлап яратсаң, әгәр дә ул кешеләр өчен җаваплылык алырга әзер булсаң, без риза" дигәннәр. Коран инде яхшы күңелле кешеләр. Әйе. Берәү булса әйтер, ни кирәк сиңа, җилкәңә йөк аласың, кит йөрмә диярләр иде. Әйе, шулай диярләр иде, әйе. Булдыра алмыйсың син дип әйтерләр иде. Кирәкме ул сиңа дип. Алар аңа әйткәннәр: "Булдыра алсаң, бар.
аңа калдырганнар сойлау. Һәм Фогель әлбәттә ул әйтәм бит ул шипшин ират. Ул бернидән дә курыкмый. Менә шулай кайттык Чүпрәлегә, таныштырды. Искиткеч гаилә. Менә мин ул вакытта, беләсезме, минем бәхетемә ышана алмыйдым. Ничек менә шундый гаиләгә килеп эләктем мин? Нәкъ менә минем әти кебек кешеләр. Менә балалар дип яши торган, гаилә дип яши торган кешеләр. Менә әйтәм, әтинең бер теге үзеннән калдырган бер бүләге булгандыр инде ул безгә. Менә безне ялгызым гына калдырмады, менә минем урынга шушы гаиләне калдырам дигән кебек булды ул. Аннары Казанга күчеп килдегез, йорт алдыгыз, шулаймы? Әле Мәрьямне күтәреп чыгып киттек өчебез Чехиягә. Менә бу шушы Чехиягә барып кайту безнең өчен тагын бер безнең мөнәсәбәтләрне тикшерү булды инде бу. Әле ул вакытта никах юк иде безнең. Чыгып киттек. Әйдәм минем белән барып кайт әле, ярдәм итерсең Мәрьям, инде зур ул вакытта күтәрергә кирәк. Ул беренче тапкыр самолетка утырды, курка самолеттан утырды безнең өчен дип киттек. Һәм без монда барысын да күрдек Чехиядә булган вакытта. Менә ул беләсезме, мин аны тикшердем Чехиядә. Ул Мәрьямнең памперсын да алыштыра, күтәрә, ашата, эчертә, силәгәйләрен сөртә. Менә мин аннан шипшин итеп ышанып кайттым, минем кеше икән бу дип. Ул да минем күрде теге, нинди мин була алам, нинди мин әни, нинди мин була алам, теге ничек итеп әйтим соң. Авыр вакытларда бераз нервный, борчылу вакытларымда күрде ул минем. Гел матур гына курчак кебек кенә йөреп булмый бит, тормыш бит ул башка төрле. Һәм ул күрде. Мен анасын әйттем аңа, әйтәм, син ризамы моңа дидем. Син нәрсә сөйлисең инде диде ул миңа. Һәм шуннан кайтып без никах уттык. Чехиядан кайтып, ноябрьдә никах укыттык. Һәм декабрь аенда мин үзегә барып белдем, без уже бала көткәнне. Субханалла. Әйе. Менә яңа тормыш башланды минем өчен, бәхетле тормыш башланды. Йорт алдыгыз инде, Казанга килдегез. Әйе, менә нәкъ Данияр туыр алдыннан бер ай алдан без йорт алдык, ремонтлар ясап өлгердек тиз-тиз генә, һәм улыбыз туды инде. Минем көтеп алынган улым иде инде ул. Мин гомер буе хыялландым, әйтәм, Мәрьямгә 2 малай алып кайтасым килә. 2 улым булса, Мәрьямнең 2 бер туганы булса, дип гел хыяллана идем, беләсезме? Менә гел шуны уйлап йөри идем мин. 2 малай дип йөри идем мин. Мин әни буларак башка төрле күрдем. Әни булу нәрсә икәнен мин икенче төрле күрә башладым. Инде йөреп китүләре. Әйе, ул мөкәйләп китте. Ул сөйләшмәй инде, нәрсәдер сөйли башлады. Тәпи китте. Бу минем өчен мугҗиза кебек иде. Булай да булай икән дип уйлыйдым. Чөнки минем өчен норма Мәрьям иде. Шулай үз йортыбыз белән яши башладык. Һәм ул вакытта инде әлбәттә миңа авыр булды Мәрьям белән бераз аерылышу. Чөнки бала кичкенә бит инде. Күтәрергә дә ярамый. Балага игътибар кирәк. Һәм шул вакытта без бик уйладык утырып, минем өчен бик авыр булды. Әни әйтте, кызым, Мәрьям минем белән яшәсен диде. Чөнки әни бер үзе Мәрьям миңа дагын теге иптәш ул диде, сиңа дагын әлегә авыр диде. Һәм шундый карар кылдык. Менә беләсезме, бу минем өчен әлегә кадәр бик авыр тема. Инде генә тормышым бәхетле, рәхәт булмасын, менә бу Мәрьям темасы ул минем өчен гел таш булып тора күңелдә. Яра. Һәм аның менә хәзер безнең белән булмавы, теге гел безнең белән түгел инде ул. Әни белән. Әле бит әле Инстаграмда бар. Аннан гел төрттереп торалар авырткан урыннарга. Менә Мәрьямне ташладың. Бу балаларны гына карыйсың. Менә шундый хәбәрләр килгәндә, миңа бик авыр була. Мин аңламыйм, ничек кеше аңламый. Менә аның үз сәбәпләре бар бит инде Мәрьямнең анда булуы. Беренчедән әни. Әни аны безгә бирмиде. Бер вакыт булды шундый сөйләшү безнең. Бераз тавыш та чыкты, минем бер туганнарым әйтте, үз балаңны үзең кара диделәр миңа. Минем туганнарым. Һәм мин шул вакытта ачуым чыкты. Минем балам ул дидем, мин карыйм аны дидем. Миңа ул авыр түгел дидем. Һәм Мәрьямне мәшә алып китәбез дип киендергәндә, әни әйтте, кызым диде, Мәрьямне хәзер алып китсәм, миңа шалтыратмада диде. Менә шулай дип китерде дә куйды әни. Мин шул вакытта аңладым, әни өчен бу чынлап та бик мөһим. Шулай инде. Ул аңа юаныч үзе. Ул аңа юаныч. Мин ди Мәрьям өчен торам иртә белән ди. Мин ди авыртып китсәм дә ди, әзрәк ятып торам да Мәрьям өчен дип торам ди. Миңа авыртырга да вакыт юк ди. Менә әни өчен чынлап та аяныч ул. Мәрьям үзе ничек? Мәрьям бик канәгать. Мин күрәм, менә алар өчен минем күңелем гел тыныч. Алар анда Балтачта, җылы йортыбыз, зур йортыбыз, алар анда утыралар, тәмле иберләр генә ашап утыралар, алар анда тәмле иберләр генә алып кайтып тораңа гел. Без кызым белән кочаклашып кына, үбешеп кенә торабыз, кызым борчылма ди. Алар шундый тыныч яшиләр анда. Без
атна сайын кайтабыз. Мәрьямне гел алып киләбез. Теге без күрешмичә тормыйбыз түгел бит инде. Әле бит безнең тагын бер улыбыз туды. Менә Даниярга 1 яшь тулгач, мин Диаска уздым. Шулай ук көтеп алынган иде ул, без планлаштырдык. Теге безнең өчен яңалык булмады бу. Алып кайттым Диасны. Менә 2 улым булды инде хәзер. Хәзер бит инде аларга да игътибар кирәк. Мәрьям ул үзе бер аерым кеше. Аңа 24 сәгать игътибар кирәк Мәрьямгә. Мин алып килдем Мәрьямне. Менә шу урындыгында утыра ул. Мин монсы белән мәшкилем. Мәрьям ничек утыра, шулай утыра. Кызым хәзер ашатам дигәм дә бусы белән мәшкилем. Мәрьямгә вакытым җитми. Жәллим. Әни әйтә, кызым ди, азаплама баланы ди, кайтар ди. Мин аны ашатам, эчертәм, мин Мәрьямгә генә бирелеп торам ди. Менә мондый очракта нәрсә мин карар кылырга тиеш? Әлбәттә, мин балага яхшы булсын дип уйлыйм бит. Әлбәттә, син аны бит урамга чыгарып атмагансың, кайдыр балалар йортына илтмәгәнсең, үз әниең белән, әлбәттә шулай. Ул әле шулай, балалар, малайлар бераз тернәкләнгәч инде. Әлбәттә, әни әйтә, әле борчылма ди, җитер сезгә дә ди, мин гомер буе яшәмим ди, сезгә дә җитер ди, минем көчем бар ди, мин карыйм ди. Әнигә дә уңайлы. Безгә дә уңайлы, ну балага да яхшы. Менә Мәрьямгә яхшы алай әлегә. Ул Мәрьям гомер буена синең белән яши торган. Әлбәттә, мин аның барысын да аңлыйм. Мин шуңа күрә менә бүгенге көнемдә ничек итеп әйтим, 2 малаемны да үстерәм. Гаиләмне дә алып барам. Әле тормышта куам. Ниндидер теге нәрсәдер төзеп тә калдырасым килә шу балаларга. Чөнки менә Мәрьям инде килгәч, минем мөмкинчелегем булмаячак, кайдыр йөрергә, әзрәк булачак. Шулай. Шуңа күрә мин менә бүген булдырганча тырышып яшим. Перспектива булдырырга тырышам. Әйе, чөнки белеп булмый, 10 елдан соң нәрсә буласын да белеп булмый. Әле бит әни дә картая, әни дә карыйсы була. Әлбәттә шулай. Мин аның барысын да бик яхшы аңлап яшим. Менә сиңа караганда тамашачылар да минем белән килешәдер бит. Син менә бәлләр курчак кебек, менә кичкенә генә шундый матур. Һәм уйламассың да, шушы кичкенә генә фарфор курчак кебек хатын шул кадәр зур ихтияр көченә иядер дип. Субханалла. Ходай Тәгалә теге сынавын бирсә, күтәрерлек көчен дә бирә дип әйтәләр бит. Менә бу Фагыйль белән менә бүгенге тормышың, киләчәгең шушы бүтән булган алда күргән сынауларың өчен үзенә күрә бер әҗир, савап, менә әйтәм бит, Мәрьямне алып кайткач хыялландым бит инде, ротомнан каршыласыннар чәчәкләр белән дип инде. Менә шундый теләгем бар иде минем. Мин аны гел күз алдыма китерә идем, минем төшләремә керә иде ул хәтта. Һәм менә Данияр тугач, беләсезме, ничек менә роддомнан чыктым. Bütün туганнарым, кайнаналарым, ул яктан гаилә, әнием, Мәрьямем, ирем, чәчәкләр. Менә әкият кебек булды ул миңа. Менә чынга ашты минем хыялым, беләсезме, хыял иде ул минем. Көткәннән дә бигрәк булган инде бу. Әйе, көткәннән дә бигрәк булды. Менә мин әлеге көнгә кадәр 2 улыма карыйм да ышана алмыйм. Бу минем балаларыммы дип. Менә кичәдә генә кичкенә улымны кочаклап ятам. Улым әйтәм, сез бит миңа Худайдан бирелгән шундый зур бүләк дип. Ул чынлап минем хыялым иде. Һәм мин аны һәрбер секундым менә хәрге тормышның кадерен белеп яшим. Җиңел генә бирелмәде. Мин сорап алдым, көтеп алган бәхет инде бу минем өчен. Менә шушы вакытта сине карап утыручы тамашачыларга, бәлкем синең хәлдә калган шундый кулындагы авыру бала белән утыручы ханымнар карыйдыр, нәрсә әйтер идең? Нәрсә әйтер идем? Тормыш дәвам итә. Инде шулай булган икән, әлбәттә, ул теге стадияларны үтәргә кирәк инде, теге кабул итү, теге каршы килү, ул стадияларны үтәсең инде ул. Ләкин шулай булган икән, каршы аласың балаңны, ничек бар шулай итеп яратырга кирәк. Ул менә, белмим, ничек итеп әйтим соң. Мин Мәрьямнән бер кайчан да оялмадым. Мин белән бик күп гаиләләр бар, балаларын күрсәтергә оялалар. Белмим, минем Мәрьямемнең мин аны бер кайчан да аермадым. Ул минем өчен минем балам. Әйе, ул үзенчәлекле, ләкин ул нәкъ шундый ук бала. Һәм ул бәхеткә лаек, ул яратуга лаек. Мин Мәрьямне яраткан кебек, белмим, аны әйтеп бетереп булмый ул мәхәббәтне Мәрьямгә карата. Менә шундый минем уй гел тора. И минем беләсме, кайнаналарымда да шундый философия бар инде. Алар менә малайларга бер нәрсә алсалар, алар имерче Мәрьямгә алалар әйбер. Ул бит безнең кызыбыз, ул безнең беренче оныгыбыз диләр. Субханалла. Гел шулай диләр, беләсме? Әле ул бер карасан ят кешеләр бит инде, чит кешеләр. Алар әйе.
Шаккаткыч кешеләр инде алар. Дөньяда ничек кенә булмасын, матурлык барыбер күбрәк дигән җыр бар бит әле бит. Олы йөрәкле кешеләр күбрәк, андый кешеләр күбрәк булсын иде. Чөнки Ходай шулай насыйп иткән, шулай Ходай язган. Һәм менә Коръәндә шундый сүз бар. Әгәр кешегә сынау килә икән, бу сынау ул кешегә генә түгел, дусларына да, туганнарына да, күршеләренә дә сынау. Ничек? Бәлкем алар ул баланы күтәреп тә йөрмәс, бәлкем алар памперсын да алыштырмас. Ләкин алар бу хәлгә ничек карарлар икән? Сынау. Аллаһ Тәгалә сыный бу кешеләрне. Менә шушы йортка син килен булып төшкәнсең, авыру кызың белән, бит. Һәм ул бит сынау, Аллаһ Тәгалә сыный. Һәм менә ул бит алар бит бу сынауны менә ничек югары дәрәҗәдә үтәләр. Менә бу әйбер турында уйланырга кирәк. Миләүшә, сиңа да, Фагыйльгә дә, сезнең гаиләгезгә дә Аллаһ Тәгалә алдагы көннәрегездә бик күп бәхетле көннәр насыйп итсен, җиңеллекләр бирсен. Ни өчен дип әйтәм, чөнки андый баланы карау әлбәттә җиңел түгел. Хәтта ки әни янында булса да, ул бит йөрәк ярасы. Аны бит шулай ук, ул бит кәефкә дә, ул шулай ук күңел халәтенә дә тәэсир итми калмый. Шуңа күрә сәламәтлек телим. Шулай сиңа афәрин. Һәм инде менә бу шушындай хәлдә калган хатын-кызларга дигәндә инде әйтәсем килә, бер кашында кулыгызны төшермәгез. Чөнки менә күңелегездә якты хисләр белән яшәсәгез, якты уйлар белән, якты хыяллар белән яшәсәгез, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, ул бер кашында ярдәменнән ташламый. Гел менә якты уйлар белән яшәргә кирәк. Үзең якты булсаң, сиңа да шундый кешеләр киләчәк. Менә шундый кеше булып калырга теләр идем мин кешеләргә. Үзегез булыгыз кояш. Шулай. Кояш янына ничек кешеләр җыела, шуны кебек кояш янына, кояш күңелле кешеләр янына да һәр вакытта да кешеләр җыела. Шуңа күрә мин сиңа теләр идем бар, үзеңә дә саулык, сәламәтлек, балаларыңны Фагыйль белән бергә исән сау булып аякка бастырып, Амин, амин. Бик күп еллар бергә матур яшәргәсен, уңышлар сиңа. Рәхмәт, бик зур Зәмилә, бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, менә күңелеңне ачканың өчен тамашачыларыбызга да. Дуслар, сезгә дә зур рәхмәт. Күз алдына китерәм, бу тапшыруны караганда нинди күңел халәте, нинди кичерешләр белән утыргансыздыр. Бу тагын бер кат уйланырга мәҗбүр итә. Булганына шөкер итәргә кирәк. Менә шушында язмышлы кешеләр дә бар. Шуңа күрә риза булып, рәхмәтле булып, сәламәт булып, иң мөһиме яшәргә язсын. Тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау булыйк.